Оренбург өлкәсе татарлары юбилейлар билгеләп үтә. Бу өлкә татар милли мәдәни мөхтәриятының 20 еллыгы һәм өлкәдәге милли хәрәкәтнең 30 еллыгы. Әлеге бәйрәм чараларында Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев катнашты. Эшлекле визит барышында Оренбург өлкәсе җитәкчелеге белән очрашулар да каралган иде. Биредә Идел буе федераль округына кергән татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре катнашында ТССРның 100 еллыгы әләме эстафетасын тапшыру тантанасы да узды. Сүз Фирүзә Әбсәләмовага. Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев Оренбург өлкәсенә эш сәфәрен халкыбызның бийек шагыйре Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салудан башлады. Муса Җәлилнең һәйкәленә чәчәкләр салу чарасында шагыйрьнең Оренбургда яшәүче бердән-бер туганы Елена Абзеева катнашты. Мәктәп укучылары, татар театры артистлары Муса Җәлил шигырьләрен яңгыратты. Васил Шәйхразиев Оренбург өлкәсе вице-губернаторы Олег Димов белән очрашты. Очрашу барышында Милли шура рәисе вице-губернаторны Бөтен дөнья татар конгрессы эшчәнлеге һәм тарихы белән таныштырды. Өлкә милли мәдәни мөхтәриятының 20 еллыгы һәм өлкәдәге милли хәрәкәтнең 30 еллыгы чарасы Оренбург шәһәренең Мирхәдәр Фәзи исемендәге татар театры бинасында оештырылды. Кунакларны файда ук милләттәшләребез чәк-чәк белән каршы алды. Тантананы мөхтәрият җитәкчеләренә, актив милләттәшләребезгә хөкүмәтнең рәхмәт хатлары тапшырудан башладылар. Бөтен дөнья татар конгрессының иң югары бүләге медальне төрле елларда мөхтәрият белән җитәкчелек иткән, бүгенге көндә дә алгы сафта булучыларга тапшырдылар. Оренбурглар үз чиратында ТССРга 100 ел дигән язу белән махсус бәйләнгән шәл бүләк иттеләр. Оренбург өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәриятын 20 еллык юбилей белән Россия төбәк милли мәдәни автономиялар җитәкчеләре дә котлады. Бергә яшәргә кирәк, бергә эшләргә кирәк. ТССРның 100 еллыгына багышланган тарихи вакыйга әләм эстафетасы Оренбург җирлегендә. Эстафетаны тапшыру тантанасы Идел буе федераль округына кергән татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре катнашында узды. Биредә Идел буе федераль округының 12 татар иҗтимагый оешма рәисләре юбилей әләменә үз субъектларының флаг миниатюраларын беркетте. Без ике шәһәрдә федераль округлардан башка тагын килеп шушы эстафетаны үткәрәчәкбез. Аның беренчесе инде Мәскәү безнең башкалып булачак. Икенчесе Уфа шәһәрендә. Әләм эстафетасы татарларның горурлык хисләрен арттырды. Без татар халкы бик бердәнбез. Әлеге безнең Наурыз авылында 1700-гә якын татар халкы яши. Укучыларыбыз 160-ка якын. Без инде татар телен саклап калу өчен бик нык тырышабыз. Безнең Дусмук мәктәбендә татар теле дәресләре укытыла. Безнең һәрбер класска 2 сәгать татар теле керә. Милли шура рәисе төбәкләрдә татарларның санын кими баруына да игътибар итте. Мисал өчен Оренбург өлкәсендә 151 меңнән артык татар яши. Бу алдагы сан алу нәтиҗәләренә караганда кимерәк. Халык санын алуга әзерлек бүгеннән барырга тиеш. Сүзләр еш яңгырады очрашуда. Татарлыкны ничек саклап буласың? Әлбәттә, аның юллары күп. Безнең авылда татарлар тора 95% дип әйтгәндә. Без аларга иң беренче эш урыны бирәбез. Эш урыны булгач, авылдашлар күбрәк авылда кала. Очрашу ТССРның 100 еллыгына багышланган концерты белән тәмамланды. Китапхана Идел буе федераль округыннан җыелган татарларның очрашу урынына да әверелде. Милли шура рәисе татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләренә яшьләр канатын үстерергә кирәклеген искәртте. 2020 елда узачак мөһим чараларны да искә төшерде. Бу бөтен Россия халык саны исәпкә алу, ТССРның 100 еллыгы, бийек җиңүнең 75 еллыгы. Милли мәдәни оешмалар төрле юнәлештә эшләсә дә, төп нигездә алар татар халкы өчен эшли дип сөйләде кунаклар. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова, татарлар.